А, шундый сорау инде минем. А вот сез кайчан тудыгыз? Мин 1960. 60 елда. Минем әти кебек. Ә, мин кешедән сорыйм, менә кайчан кеше аңлый. Мин миңа берничә ел мин менә Европага барганда, мин бер кыз белән таныштым инде, ул 27 яшендәме, үзен татар дип саный башлады. Элек гомумән ул мин дә шуны, ну, мин дә аны аңлыйм инде, минем бар көндәлекләр, 14-15 яшьтә язылган әйберләр, мин анда әйтәм, мин, ну, татарча сөйләшәм, ләкин бер дә мин татар кешесе дип инде. Әйме, сездә андый гомумән әйбер булдымы ул, менә мин каяндыр андан килгән, моннан түгел инде, әйме, мин Төркия кеше кебек түгел, әйме, мин каяндыр читтән килгән кешеләрнең кайчан бу әйбер туа башлады сезнең башта? Мин гомерем буе битемә караганнар иң алда әйтәләр, син Искешәһәрдәнме дип әйтә. Нигә дип татарга ушыйсың. Менә күзләр кысык бит әйеме дигән. Башта йомры була, түгәрәк баш әйеме дигән. Аннасын мин үзем әйтмәсәм дә миңа әйтәләр. Син татармы дип, син татармы, кайданмы? Хәтта бутыйларда Кытай яки Япон дияләр иде. Аларга да ошыйды. Yani şunlardan min birinci mektepte eğittiler. İşte sin Tatar mı deyip hatta Ulva Tatarlar için eybet sözlerde eğitmileri Türkiye'de bilinmegen için Tatarlar için. Çünkü Osmanlı vaktinde Timur gaskerlerine de Tatar diyenler Türkiye'de. Alar bik eybet istelik kaldırmagan bunda. O Mongol askerler. Kara Tatarlar. Ana için o Tatarlar bir eybet sanal mıdır iyi 90. yıllardan alda. Min de mini açılandıralar işte. Tatar Tatar iskeleden bu katar deyip mini kızdıralar iyi mektepte. Min de buna enige etige sıradan işte o vakit eti. Biz Tatar mı nige bizi bulay eğiteler. Sinde eğitersin deyip eğiti, eti Tatar bulmasa dünya batar deyip eğitersin deyip şulay. O vakit işte 7-8 yaşlarında Tatarlık bizge sindi. Onları benim eti skripka oynadır. Eğmedi. Skripka oynagan için bizim iyi de Atna sayın cığılalar iyi Tatarlar. Cırlar, cırlılar iyi. Abiler, babaylar, tuganlar, kileler iyi de şulardan hep bulay Tatar muhitinde yaşadık yani. Tatarlıkla şu yaştan bile biliriz. İde de zaten en iyi eti Tatar bulgaç, iyi mi degin? Gül Tatarca sileşerler. Şeyler, kunaklar kilse alar da şulay, iyi mi degin? Hem benim tuğup üsken, ciddi yeşke attık tuğan üsken mühitte Armenler var iyi, Kürtler var iyi, Grekler var iyi. Yani şimdi bir kozmopolit bir cir idi o cir. Kumkapı diyen cir İstanbul'un. O cir hama şulaydı, kozmopolit, kum, hazır anda Afrikanlar kup var. Şimdi cir o anda tuğup üstük. Yani biz de, sin Armen bulsan, ul Kürt bulsa, ul Grek bulsa, biz de Tatar bizdik, üzümüz bulay. Kürşüler bilen tatu bir şekilde yeşidirik oluyor. Bizi birbirlerinin tuylarına bar ederik, Armenilerin tuylarına bar ederik, Kürtlerin nillerine bar ederik. Yani andi bir nemeler yok idi. Herkes tatu yeşidiri o vakitler. 60'lı yıllar digende.